келіпсіз. Эфирде аңалықлар вақты, студияда Лена Хасаншина. Фермер болу үшін не керек? Ознақайда бұйыл бірінші туған сабыйларыны зұрладылар. Нефтчілер от шабышы сезонын ашты. Соңғы арада болған солқындар нәтижесінде Татарстанда 30 000 гектар шешулік зиян көрген деп хабар ете Татар информ агентлығы республиканың ауыл хужалығы һәм азық-түлек идарәсенә сылтама белән. Зыян күргән районнар арасында Баулы, Лениногорск һәм Минзәлә районнары атала. Солқыннан зыян килгән мәйданнарда яңадан шәшү эшләре планлаштырыла. Әлмәт районы авыл хужалығы һәм азык-түлек идарәсе мәгълүматлары буенча, кайбер хужалыкларда тишелеп чыккан бөртекле культура мәйданнары шулай ук өшегән булырга мөмкин. Бүген белгечләр моны ачыклау өстендә эшли. Бүген районда язгы культуралар шәшү төгәлләнеп килә. 37 400 гектар мәйданда язгы һәм техник культуралар шәшелгән. Бу планның 88%-ын тәшкил итә. Республиканың муниципаль районнары арасында шәшү кампаниясын 6 район – Нурлат, Тәтеш, Сорман, Зәй, Алексеевск һәм Яшел Үзән районнары вакытыннан алда тәмамлаган. Татарстанда Россия авыл хужалыгы банкы кече хужалыкларга 1 миллиард сумнан артык акча җибәргән. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 176% тәшкил итә. Аларның барысы да диярлек ташламалы ставка буенча бирелгән. Бу узган елның шушы ук чорына караганда 173%-ка күбрәк. Бу хакта шулай ук Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрлыгының соңгы белешмәләре буенча филиалның Төбәк базарында кече хуҗалыкларга кредитлар бирү буенча өлеше 80%-ка якын тәшкил итә. Моннан тыш учреждение 2021 елдан башлап республикада фермер мәктәбе белем бирү проектын гамәлгә ашыра. Анда профильле аграр уку йорты базасында яшь эшкуарларны һәм моңа кадәр эшчәнлек алып баручы аграрийларны хуҗалыкларын тотырлы һәм табышлы итәргә өйрәтәләр. Тавыш мәсьәләсендә күпчелек республика фермерлары үз тырышлыкларына таяна. Андыйлар гадәттә эшлим дигән кешегә мөмкинлекләр табыла дигән фикердә. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Ширмешан районы Ивашкино авылы җирлегендә яшәүче Кудряшов Сергей Ильич 1996 елдан бирле фермер булып китә һәм шул гомер ул үз басаларында яшелчә үстерә. Туган үскән җирендә халкына файдалы булырга тиеш дигән уйда тәрбияләнгән Сергей Ильич Кудряшов башка төбәккә күченү турында уйлап та карамаган. Мәктәпне тәмамлап, армия хезмәтендә узгач та үз авылы колхозында инженер-электр булып эшли башлаган. Терлекчелек буенча механик, ферма мөдире булып хезмәт иткән. 1996 елдан ул фермер. Мы выращиваем овощи. На данный момент у меня общая площадь 41 гектаров. Из них 22 гектара овощные, многолетка, 10 гектаров, остальные пары. 30 елга якын тәҗрибәсе булган фермер бүген әле дә сафта. 6 гектар мәйданда орлыкка дип суган, 1 гектарда сарымсак, 6 гектарда бәрәңге, 4 гектар кишер, 5 гектар кызыл чөгендер иге. Үзенең саклау мөмкинлеге булмаганга уңышны көздән үк сатып җибәрә. Хәер, Сергей Ильичне белүчеләр аңа заказны алдан ук биреп куя. Шуңа күрә басты төзүнең кирәклеге дә юк, ди ул. Лук, чевок мы выращиваем по договору. По договору они поставляют чернушку. Я выращиваю, они после уборки мы сортируем по фракциям, они сразу увозят, сколько на одну машину наберется, они сразу приезжают, у них есть хранилище специализированное уже, они на долгие годы тоже они же давно работают. Яшы буенча лаеклы ялда булса да, Сергей Ильич әле дә эшен калдырырга ашыкмый. Авылдашлары ярдәм итеп торганда, сатып алучы табылганда эшләргә язсын ди ул. Мы уже привыкли, ведь сельский человек. Ну, я уж начал сколько-то лет, сейчас уже и вроде бы жалко все это бросать. Вот как выезжаешь, куда ты ехать, рука сама по себе поворачивается сюда. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Авыл хуҗалыгы күптәннән инде үз эшләренең осталары һәм фанатлары булганга гына икътисадның тоткасы булып тора. Җиргә береккәннәрнең башкарылган эшләре һәм ватаннарына турылыклары бүген безнең өстәлләребезне, мул тормышларыбызны мүбәрәк итә. Республикасының авыл хуҗалыгы үз эшенең чын осталары бәрабәренә чәчәк ата һәм үсә. Андый уңганнар Ширмешан районында да бар. Без бүген биредә кунакта вакытта Татарстан Республикасының атказанган механизаторы Сафин Альберт Сагитулы белән танышып иттек. Альберт Сагитулы Сафин Ширмешан районы Югары Кәминке авылы егете. Әтисе гомер буе тракторчы булып эшләгән авыл малаена тимер ат җене кечкенәдән кагылган була. Шуңа күрә ул авылында төпләнеп кала да. Тракторда армиядан
армия хәлле утырган, армиядан кайткач тотындым колхоздашларга шул тракторда, комбайнда. Әлегә хәлле эшлим, 30 ел инде менә. Җирдә инде бик тырышып эшләргә кирәк, тырышып эшләсәң генә була. Тырышып эшләмәсәң бернә сал булмый. Тырышлык һәм башкарган эшне җиренә җиткереп эшләү ул баласының канына сеңгән. Шуңа да Альбертога кебекләргә булдыра алмастай максатлар юк. Илхан җәмгыятендә аны хуҗалыкның тоткасы дип саныйлар. Шуңа да хөрмәт итәләр. Инде анда бөтен техникада эшләп чыктым. Уннап техника Илхан хуҗалыгында. Анда полиция комбайны да бар, Туканы, класс Туканы комбайннары, JCB погрузчиклары, Белорус тракторлары күп инде анда. Хәзер Китай тракторында германский силка белән көнбагыш чәчәм инде. Санап китсәң, санап бетерлек түгел инде анда. Альберт Мисагыт улының 30 еллык эш тәҗрибәсе эссез калмаган. Аңа 50 яше тулган. Елны Татарстанның атказанган механизаторы исемен бирәләр. Ул тормыш иптәше Резида белән 3 бала тәрбияләп үстергән. Ул айратты, әлегә кадәр әтисе сыман тракторда эшләгән. Икенче фикеренчә, авыл хуҗалыгында эшләп тормыш көтәргә була. Иренмәскә генә кирәк. Радиф Янугмадовайдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе 4 айлык эшенә йомгак ясады. Бу чорда Татарстан Республикасы Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты гражданнар хәләте актларын теркәү идарәсендә 627 бала туу теркәлгән. Шуларның 3-се игезәкләр, 266 гаилә төзелгән. 2023 елның апрель аенда Әлмәттә 58 пар гаилә корган. Шулай ук язның 2 аенда 137 бала туган. Аларның 74 малай һәм 63 кыз. Баланың минималь авырлыгы 1 килограмм 395 грамм тәшкил иткән, ә максималь 4 килограмм 496 грамм. Иң яшь әни 18 яшьлек, иң өлкәне 48 яшьтә, иң яшь әти 21 яшьлек, ә иң өлкәне 53 яшь. Бу айның популяр бала исемнәре София, Амина, Александра, Ралина, Ева, Ясмина, Амир, Давид, Матвей. Сирәк исемнәр арасында Физалия, Хойдар, Алисия, Румиль, Милания, Сабир, Адил, Ходжар, Хасан, Хусен, Камалия. Халыкара гаилә көнендә агымдагы елның 1-нче туган сабыйларын тәбрикләү Ознакай районында матур традицияга әверелде. Быел да бу уңайдан шәһәрнең яңа ЗАГС бинасында гаиләләр катнашында тантаналы чара узды. Нәниләрне тәбрикләү чарасы хакында коллегаларыбыз сюжетында. Синдиеп йөрәгем тибә, синдиеп җырлый күңел, синдиеп яшисем килә, син бердән берем минем. Гаилә дигәч, безнең күз алдына бер үк фамилияле әти-әни һәм гаиләнең дәвамчылары булган балалар килеп баса. Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелгән менә шушы якты матур бинада бүген Ознакай районының үрнәк гаиләләрен бүләклиләр. Арада 4-нче, 5-нче сабыйларын алып кайткан гаиләләр дә бар. Кичкенә Алим, Радик һәм Гүзәл Гарифуллиннар гаиләсендә 5-нче сабый булып дөньяга авыз сала. Бәхетле гаиләдә тагын 2 кыз һәм 2 ул тәрбияләнә. Безнең гаиләгә 5 бала. Зур кызыбызга 18 яшь тулды, Алина. Икенче малай Амир, üçüncü малай Азамат. Кызыбыз Аиша Садика и менә бәләкәй малайыбыз Алим. Я закончил музыкальную школу на 4 на баян. Учусь я в школе хорошо. Самые лучшие предметы это технология, информатика и алгебра. Шәһәрне бизәп торучы бу затлы бина күзне камаштырырлык купшы итеп киендерелгән нарасылар, әти-әниләрнең шатлык чәчеп торган нурлы йөзләре белән бизәлде. От всей души поздравляем семью Фазли Ахметовых под аплодисменты. Вот такие памятные подарки для вас, для вашей семьи. Фотографии на память, конечно же. Тәбрикләү чарасына быел сабыйлары дөньяга авыз салган 23 гаилә һәм 100-нче бала туган гаилә чакырылган. Район башлыгы Марсель Шайдуллин гаиләләрне бәйрәм белән котлап бүләкләр тапшырды. Котлаучыларга гаиләләрнең хезмәттәшләре, оешма предприятие вәкилләре дә кушылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының социаль объектлар идарәсенә караучы Кишушат авылында урнашкан ипподромда ат спорты буенча ярышлар узды. Алар биек җиңүнең 78 еллыгына багышлап үткәрелде. Бирдә Татнефть компаниясының горурлыгы булган Геннадий Большаков җитәкчелегендә Россиядә һәр яшьтә барлык бүләкләрне откан айгыр легендар юртак Рангоутка һәйкәл дә ачылды.
Rangout тренинг пункты от спортын яратучыларның җыелу урыны булды. Кунаклар от чабышы сезоны ачылышыннан тыш Rangout юртагына һәйкәл ачылу тантанасының да шаһитләре булды. Әлеге от 8 ел дәвамында илебездә иң яхшы һәм көчле булган Татнефть компаниясенең горурлыгы. Зур рахмат безнең руководительләргә, безнең компаниянең. Чөнки шундый атларга да отдать дань уважения, шундый памятник куеп истә тотырга. Чтобы убить бала-чагаларга да, только конный спортның юлына баскан балаларга да, оларга да бик көчле знак, көчле лидер. Rangout өлкән яшьтәге тукымлы юртак атлар өчен 2400 метр дистанциядә бөтен Россия рекордын куя. 3 яшеннән Rangout белән Геннадий Большаков шөгыльләнә башлый. Икесе бер бөтен булган җайда һәм юртак шул вакыттан легендар Rangout эпохасына нигез сала. Күп еллар дәвамында алар илнең иң төп призларын яулый. Хочу всем пожелать такого ощущения, что ощутил я, ехав, выступав на нем в Германии, в Москве. В Москве я защищал, конечно, представлял Татарстан. В Германии это Россия. Это, поверьте мне, очень тяжело. Но с такой лошадью можно справиться. Поэтому всем спасибо, что пришли. 2008 елдан башлап Россиянең барлык ипподромнарында Rangout исемендәге бүләк уйнатыла. Хәзер Кишушат авылында урнашкан тренинг пункт аның исемен йөртә һәм биредә аның сынын урнаштыру очраклылык түгел. Әлбәттә, бу Татнефть компаниясе җитәкчелеге ярдәме белән мөмкин булды. Гомумән 2016 елдан Татнефть компаниясе республикада ат спортын үстерү программасын тормышка ашыра. Шуңадыр нефтьчеләрнең атлары һәр даим республика ил ярышларында гына түгел, халыкара аренада да нәтиҗә күрсәтә. Замечательный день, погода хорошая. Спонсор Татнефть, спасибо им за этот прекрасный праздник. Лошади хорошо готовы, показывают хорошие результаты. Я доволен как тренер. Гадәттәгечә ярышлар көчле ат чабышы белән куандырды. Пони белән чыгыш ясаучы балалар саны артуда оештыручыларны бик сөендерә. Кишушат ипподромында узган ярышлар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгына багышлап узды. Шулай ук Татарстан нефтенә 80 ел, Ромашкин ятмасы ачылуга 75 ел тулуны да билгеләп үткәрелде. Зур спорт бәйрәмендә барлыгы 11 кубок уйнатылды. От спорты ярышлары Татарстанның районнарыннан килүчеләрдән тыш Оренбург өлкәсе, Башкортстан Республикасы һәм Удмуртия кунакларында кабул итте. Аргамаклар чабышы юртаклар йөгерише тамашачылары өчен иҗади номерлар лотереяда катнашу мөмкинлеге каралган иде. 12 майдан 14 майга кадәр Зәй шәһәрендә авыл районнарының хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча Татарстан Республикасы чемпионаты уеннары узды. Зона этабында Әлмәт кызлары алтын медальләр яулады һәм авыл яшьләре 12 җәйге авыл спорт уеннарының финалында район данын яклаячак. Финал 8-10 сентябрьдә Мамадышта узачак. Команда капитаны Кишу авыл җирлеге башлыгы Галина Туманова. Команда составында Кишу командасыннан иң яхшы 2 уенчы Ангелина Плотникова һәм Мария Мишина. Ул әлеге чемпионатның иң яхшы уенчысы дип тә танылды. Төп фаворитлар һәм һөҗүмче уенчылар команданың үзәге булып Алия Хайруллина, команда капитаны һәм Карина Хаджиматова тора. Бәйләүче вазифасын башкарган уенчы Ләйсән Хөснеева да башкалардан аерылып торган. Җиңүгә үз өлешләрен шулай ук яңа уенчылар Арина Себастьянова, Алсу Гыйзатуллина һәм Алия Гыйрфанова да керткән. Сәламәт яшәү рәвешен алып барырга теләүче мөмкинлек теләмәгәне сәбәп таба. Теләгең бар икән, танылган 10 000 адымны җәя узып була. Ишегаллары паркларда урнашкан тренажерлар да халык сәламәтлеген кайгыртып эшләнгән. Тагын бер бушлай спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге йөгерү, яз җитүгә хәрәкәттә бәрәкәт икәнне истә тотучы әлмәтләр шәһәр урамнарында да, табигать кочагында да сәламәтлекләрен кайгырта. Рөстәм Масалимов йөгерү белән 2017 елдан шөгыльләнә. Ул вакытта Әлмәт марафонына әзерләнгәндә фикердәшләр төркеме оешты да, ди спортчы. За это время было очень много забегов, но основные уж это наши серии, татарские, бывший Татарран, который Тиммерман сейчас. Очень интересно ездить в другие города, как раз таки вот тоже на всякие беговые мероприятия и заодно осматривать достопримечательности других городов. То есть не останавливаемся только на Татарстане.
Рүстәм Мусалимов велосипед спорты триатлоннан йөгерүгә күчкән кеше генә түгел, коммерцияле булмаган Алга трейл үстерү үзәгенең директоры да. Урманда йөгерергә теләүчеләр өчен спорт чаралары уздыралар һәм Татарстанда трейлны үстерү белән шөгыльләнәләр. Сәламәтлекне ныгытудан тыш, безнең спортчылар республикабызның искиткеч матур урыннарын да күрәләр, ди ул. До этого бегом занималась, но как любитель. Но мне нравится быстро бегать, развивает выносливость, скорость. Триатлончы Ксения Скворцова йөгерүне тормыш рәвеше итеп күрә. Ул танылган спортчы, спорт мастеры. 17 яшьлек туташ бала чактан җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Триатлонда исә 3 елда таныла. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.